Xayrlı yol kişleri dostlar. TNTV telekanalının qaynar yangalıklarga bay tapşırığın bugün min Ilvin alып baram. Showbiz türkümü sizin için en kızıklı fikirlerini, yana premiyeralarını әзерләп қойған. Хәзер min sizge onlarını birem jitkirermin. Uzakka sozmay başlayıp. Ekranlar yanına yakınrak kelip oturығız. İşleriniz bolsa televizorның tavuşun qatırak açığız. Biz başlayız. Yangalıklar bilen tanıştır aldından sizge 2016 yılının en grandiyoz vakıgası Tatar estradasının zor tantanası hakkında isigizge düşüresim kilem. Dostlar, Piramida Көңіләшү залында 17 dekabrda 17 saatda uzaşaq Tatar jırına biletler indi bitip bara. 17 tapır türlü nominatsiyada köş sınavşı yıldızlarımız, onlarının unutulmaz obrazlarını көрüge tiliysin eken aşığırga kerek. Әлігі qabatlanmaz kişede sin de bulurga tiyiş. Kil, grandiyoz şaranı öz közlerin bilen kör. Beni yaratan seni Tataristan, baltanların için yaratan. Kükürep yaşın yaşnep yavgan, yangırların için yaratan. Kükürep yaşın yaşnep yavgan, yangırların için yaratan. Kimde nerse Eildar Ahmetov bir şatır kilip muğunşa salıp yatan. Et yıkulasında işleyim. Mine Allah'a tapşırıp fundament salıp koyduk. Bütün kirek yarak materyallarını alıp kayttım indim. Fundamentning yaxşılap oturuğun ketəbiz deyip ortaklaştı jirşi. İjatı da gürli, tırmışı da dirli Eildar Ahmetov'ның. Kişigine işletesin mi, elle uzun da buluşasın mı degen sırağa ol aptırap, siz meni elle jırlığına bile deyip olaysız mı? Elbette özüm de buluşam. Kerek vakitte yardımga kelem dedi Eildar. Bir bulgandan bar da bulam. Молодец, Eildar. Tuğan yakıcıyla şeşkeden nazımıra, sağındıra tuğan jir tuğan tufran. Avlım ormanının şiğe ayıran, şişme suı baldan tatlıra. Avılga tabay gönüller tarda, avılga tabay yollar suzula. Yaşligim minem tuğan avlımda, avılını sağlam yüreğim yana. Avılga kaytan yollar aşa, kaytam sağınıp tuğan avlıma. Dilan Nigmatullyna күптән түгел генә Instagram битендә Йошкар-Ола шәһәрендә Россия бер телеканалы өчен репортаж төшердек. Өч пышмаклар белән сыйладым дип фото кертте. Бер туган абыйсы Булат Нигматуллин белән Диләне Мари Эл Республикасына махсус чакырганнар икән. Күп милләтле Йошкар-Ола шәһәрендә төрле милләт вәкилләренең дустана яшәве турында тапшыру төшергәннәр. Тапшыруда марилар да, руслар, чуашлар да катнашкан. Мин татар халык ризыгы үш пышмак пешереп, рецепты белән уртаклаштым. Булат ата-бабаларыбыздан килгән гырыф-гадәтләрне сөйләде дип уртаклашты дилә. Менә безнең җырчыларыбыз татар милләтенең моңын саклап калудан тыш, аның гырыф-гадәтләрен пропагандалау белән дә шөгыльләнәләр. Гырурланабыз. Филүс Каһиров җырчылыгын ташлап жюрилыкка күчкән. Юк, тамашачылар, кайгырмагыз, ул сәхнәдән китми. Бары тик Идел Урал дип аталган халыкара бәйгедә жюри әгъзасы буларак катнашкан. Жюри булу бик авыр әйбер инде ул. Ләкин жюри әгъзалары арасында Зилә Сунгатуллина, Ринат Ибраһимов, Венера Ганиева кебек шәхесләребез булгач, эш бик җиңел барды. Бәйге дә тиешенчә үтте диде Филүс. Шулай ук җырчы тиздән Франциягә эшәргә планлаштыруында итте. Мәдәният министрлыгы тарафыннан үткәрелгән бу сәяхәттә Филүс Франциядә яшәүче татар милләтен зур күчтәнәч, милли моң белән сөендерәчәкмен диде.
Силемеріп күткен Яшілікілер өткен Ұнытқансыңдыр Сен мені көптен Ұнытқансыңдыр Сыңдыр шусыңдыр Yazmışlar şuldur Yalğışlar şuldur Unutkansındır Sındır şulsındır Yazmışlar şuldur Yalğışlar şuldur Dostlar, sizesizmi? Мәскәүне татарлар басып ала бит. Чираттагы яңалыгыбыз Мәскәү кызына әйләнеп барган Индива турында. Ул менә кичә генә Гитиста день первокурсника беренче курска багышлау кичәсен уздырган. Утырып торырга вакытым да юк. 9-дан алып төнге 11-гә кадәр укыйм. Көненә 4 сәгать кенә йоклаган чаклар да була ди Индива. Биредә уку үземә бик ошаса да Казанны, әти-әниемне, дусларымны сагынам диде җырчы. Ләкин шулай да кыз яңа премьералар белән сөендерәчәген җиткерде. Аранжировкалар эшләп, шымартып бетерәсе генә калды. Тиздән тамашачыларымны яңа җыр белән сөендерәчәкмен ди Индива. Кунакка көтәбез син, актриса. Яңа иҗат җимешләреңне, яңалыкларыңны төяп кайт. Бәлки гел булып, хуш исле гел булып үсәрмен мин. Бәхеткә төреп җылы сулар сибеп үстер мине. Күбәләк булып, кулларыңа кунып уйнармын мин. Син генә җәһәр миңа тимә, канатларың каерылыр кинә. Сөю җепләре хыялым өтемә үргән. Серләремне беләп тылсымлы чишмә. Яныма килеп, аңа күз яшьләремне түгәм. Җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр, җепләре сүттеләр. Тиздән яңа ел җитә. Шыршы, Кыш бабай, Кар кызы һәм яраткан җырчыларыгыз белән күңел ачарга телисез икән, 22-23 декабрьдә филармониядә узачак кышкы солянкага рәхим итегез. Әлеге концертка балаларыгызны да алып килергә онытмагыз. Кыш бабай белән Кар кызы аларга махсус бүләкләр әзерләгән. 24 декабрь көнне Уникс концертлар залында Кыш бабай һәм Кар кызы белән берлектә яңа ел солянкасында кыздырырга була. Биредә сез йолдызлар белән аралашып, тәм-томнар белән дә сыйлана алачаксыз. Әйе, дуслар, биредә махсус сезнең өчен фуршет та оештырылачак. Шулай ук Кыш бабайдан махсус бүләкләр каралган. Килми калмагыз. Гадәтләнгәнчә тапшыруыбыз кысаларында сезгә яңа клипны тәкъдим итәм. Танылган җырчы Илсия Бадретдинова бик мәгънәле моңлы дәшмәге җырына клип төшерде. Илсия, үзем теләгәнчә язылган җыр, мин теләгәнчә төшерелгән клип булды бу ди. Җырның сүзләре дә, көе дә, башкарылуы да аерым моңга салынган. Илсия клип төшерү тарихын да сөйләп китте. Клипны бер көн эчендә Казанның бер заводларында төшердек. Бюджеты буенча күләмле булмаса да клипны нык ошаттым. Лашын гына башта куркытып торган иде диде җырчы. Клипта катнашкан Лашын бик усал булса да, Илсия аның белән уртак тел таба алган. Съемкалардан соң тыпырып утыра идем инде ди. Тетрәндергеч клипны бергәләп карыйк. Хәлемә кермәгез юатып, юаныч табарлык юк чутым. Өйрәтмәгез ничек яшәргә, сүндердем күңелдә юк утым.
Дәшмәгез, дәшмәгез, дәшмәгез. Тимәгез, тимәгез, ярама. Артык зур һәм тирән ул яра. Йөрәгем уртала, ярыла. Дәшмәгез, дәшмәгез, дәшмәгез. Тимәгез, тимәгез, ярама. Артык зур һәм тирән ул яра. Йөрәгем уртала, ярыла. Сәбәбен әйтмимен бер кемгә. Сорамагыз берни эндәшмим. Үз ярам үземнең йөрәктә. Кисәкләп кешегә өләшмим. Дәшмәгез, дәшмәгез, дәшмәгез. Тимәгез, тимәгез, ярама. Артык зур һәм тирән ул яра. Йөрәгем уртала, ярыла. Дәшмәгез, дәшмәгез, дәшмәгез. Тимәгез, тимәгез, ярама. Артык зур һәм тирән ул яра. Йөрәгем уртала, ярыла. Вакыты җитмәгән онтырга. Каныда кипмәгән өр-яңа. Дәшмәгез, зинһар дим, дәшмәгез. Кагылмагыз тирән ярама. Дәшмәгез, дәшмәгез, дәшмәгез. Тимәгез, тимәгез, ярама. Артык зур һәм тирән ул яра. Йөрәгем уртала, ярыла. Дәшмәгез, дәшмәгез, дәшмәгез. Тимәгез, тимәгез, ярама. Артык зур һәм тирән ул яра. Йөрәгем уртала, ярыла. Йөрәгем уртала, ярыла. Корреспондентimiz Дамир Зиннатуллин сезнең өчен Рифат Зарипов белән кызыклы әңгәмә әзерләгән. Рифат үзенең шәхси тормышы хакында да иҗатының серләрен шишә. Кайнар урыннары белән куркыныч репортажны карап үтик. Сәлам дуслар, шоу-біз тапшырында бүгін қонақта популяр артист, юморист, ТМТV премиясы лауреаты Рифат Зарипов. Сәлам, сәлам. Сәлам Дамир. Неше хәлләрең? Аллага шөкер, әлхәмдулилlah. Кайф күтәренке, вообще суперский кайфлар. Кайфлар яхшы, чөнки без бүген Казан өстендә самолетта очачакбыз. Куркасыңмы? Син самолетта очарга курканың бармы? Фобияң бармы ул яктан? Самолетта очарга курканым бар. Бүген куркасыңмы? Бүген юк, бүген куркмыйм. Бүген бит бергә очабыз. Шуңа күрә дуслар, якын кешеләр янәшәдә булганда бер дә куркмыйм. Аллага тапшырабыз да очабыз инде.
каушатамы? Әллә нинди уйлар килә башка. Син әле мондый самолетта менә шәхси самолетта беренче тапкыр очасыңмы? Мондый самолетта беренче тапкыр очам, ләкин рәхәт, күңелле, миңа ошый. Куркытса да барыбер ниндидер рәхәтлек кичерәм. Борт проводник булып барасың бит син, үзең теге рульдә утырасың киләме? Юк, бик алай рульдә утырасы килми, әле карап барырга да куркыныч. Достар, әлеге мизгилләрдә без Казанның нәкъ үзәгендә Кыл Шәриф Кремль өстендә очабыз. Якыннан күрү, истән күрү үзенә бер шундый күңелле, күңелләр күтәрелә, позитив дөресен әйткәндә. Монда очу куркулыгы югала дөресен әйткәндә. Казан бигрәк зур икән, матур икән, өстән икенче төрле күренә. Хәтта Казан гына түгел, табигать та үзенчә башка төрле, хәтта ана җанварлар да күрдек бит инде, кушылар, буланнар, кабаннар, куяннар. Барысы да бик күңелле, бик шәп икән. Әле болай матурдыр дип уйламаган идем мин. Әле утырган мизгилләрдә бераз теге төрле уйлар килә дигән идең. Хәзер инде без бер 10 минут артык очабыз. Андый уйлар югалдымы? Куркыныч уйлар. Андый уйлар югалды да, баштан чыктырып куркынычрак кебек иде. Шушы бәләкәй генә нәрсәгә менеп искә менеп очулар. Хәзер инде күндек, хәрәкәт, хәзер матурлыкны каранып, сокланып кына йөрибез. Рәхәт мизгелләр хәзер. Син инде иң кызык урында утырасың дип әйтергә була, сиңа алдан да күренә. Пилот янында да утырасың. Үзеңә дә менә шулай тагын килеп пилот урынына утырырга хәзер теләк бардыр дип уйлыйм. Әзме күпме бәлки минем ышансы килә торган теләк бар иде инде ул бала чактан ук. Менә хәзер ниндидер уй кирде син әйткәчә, бәлки анарга укыталардыр, өйрәтәләрдер, укып үзегә шундый бер бәләкәй самолет алып ышансы килә башлады минем. Не передаваемые ощущениялар. Вообще шәп. Монда шуннан да, монда үзеңә буларак кирәк, монда әйтеп аңлата торган түгел бу. Вы, наверное, сегодня слышали, как мы кричали. Также кричат другие посетители, другие клиенты. Ну, люди все эмоциональные, разные, то есть поэтому кто-то кричит, кто-то молча переносит перегрузки. Рифат белән инде юлга кузгалдык. Рифат, юлга чыкканда бисмиллалар укып чыгасыңмы, ничегрәк? Һәр вакытта Аллага тапшырып чыгам инде, бисмиллалар укып чыгабыз, бөтен белгәннәрне укып, юлга чыгам. Эш башлаганда да бөтен юлда һәр вакытта барыбызга да шулай язсын инде ул. Юлда үтә инде артистның гомере дигәндәй, син дә гел юлда үзең барасыңмы, яисә инде командаң белән автобуска тиялеп, микроавтобусларга тиялеп йөрисезме, ничегрәк? Син теге команда алдан китә, группа алдан, аннан соң син генә үзеңнең тикә машинада утырып барасыңмы? Юк инде, төрле вакыт була. Кай вакытта минем айрым группа инде, группа Газель белән, Аппарат белән анда йөриләр, барысы бергә. Мин дә шунда йөрим. Әгәр инде минем көндезрәк эшләр булса, үземнең машинада баргалыйм. Бергә дә йөрибез. Юк, анда теге эреләнеп, теге алдан барыгыз, мин әзергә генә йөрим дигән әйбер юк. Мин үзем дә шулай ук булышам, йөрим, эләм, эшлим, бөтен әйберләрне үзем дә шулай ук бергә группа белән йөрим. Юлда инде төрле хәлләр була. Һава торышы да бит инде карлар явып, теге юлларны чарайырга мөмкин. Сыңга калып килгән мизгилләр буламы? Шундый моментлар концертка? Әйе, андый вакытларда булгалы инде. Кай вакытта менә былтырларны буран вакытларында әзгенә соңгарак килеп җитәбез кайбер районнарга, инде ул Башкортстан якларында булды. Зал тулган, кеше утыра, монда инде теге мәдәният йорты хуҗалары киләләр, юлдалар, алар килеп, шул тамашачылар белән бергә сәхнәне әзерләп, ясап, бергә шулай концертларда куйгалаган булды, андый хәлләр дә булды. Рифат, син кызу йөртүче шофермы, яисә инде шул 100-120 белән генәме?
Төрле вакыт була, төрлечә була. Кай вакытта мин әкрен генә барам, уйланып барам, я җырлап барам, я шунда, я баштагы уйлар белән барам. Инде эш буенча барсам, ашыгычрак булса, ашыгам инде, штрафлар күп килә инде миңа. Үзеңнең җырларны тыңлыйсыңмы, үзеңнең чыгышларны карыйсыңмы син? Андый кешеме син? Менә иң яратмаган ни инде үземне күрә алмыйм инде мин. Видеодан да шулай торалармы инде, шулай кыланалармы, үземне сүгеп бетерәм инде мин карый башласам. Үзем белән бер вакытта да рус әйтмәшлек недоволен инде мин. Ниндидер менә теге кемдер карап сакланып утыра, вакыт әйткәнмендер дип инде. Вот шулай дип чыгам, вот матур костюм кигән, матур иткән. Белмим, менә миндә андый нәрсә юк инде. Менә үземне күрсәм, менә хәтта мин менә бу сюжетында хәзер сөйләп аралашып барабыз бит инде. Ул тапшыру шоу бездән күрсәтәчәкләр. Мин аны да карарга уялып утырачакмын инде. Гастрольләргә килгәндә гастрольләр белән чыгып киттеңме инде? Гастрольләрне сентябрьнең 26-сыннан башлаган иде, Башкортстан якларыннан бер ай, 24 көн Башкортстанда булды, октябрь ай Оренбург белән бергә бәйләп кайттык. Хәзер тулаем ноябрь, декабрь Татарстан, Татарстан белән беребез. Аннар янәдән Башкортстанга барабыз февраль айларында. Быелгы программа калган программалардан нәрсә белән аерыла? Гомумән аерыламы? Аерыламы дип белмим инде, андый теге елдагы шикелле дип әйтсәң була, елдагынан аерылмалы буларак быел инде теге шаяру да бар инде, әлбәттә, шаярабыз да, җырлыйбыз да, биебез дә, ләкин быел әз генә бер-ике җитдирәк җыр да бар, җитдирәк әйтә торган фикер дә бар концертта. Кай вакытта теге узган концертлар бәлки фикерсезрәк тә булгандыр инде, быел ниндидер бер фикер дә әйтәсе килә инде, үзебезнең шундый әз генә тәрбия өйрәк булса да, сәхнә бит инде тамашачын тәрбияли торган җир дип беләбез бит инде без аны, шулай дип укыттылар, шулай дип өйрәттеләр. Гел бит инде шыртыйлы булып тоже йөреп булмый бит инде, гел теге сикереп тә бип тә теге килде китә юллар гына сөйләп. Тамашачы бит гел андый гына түгел, залда бит тормышның астын, өстен, агын, карасын күргән ул яшьтәге тәҗрибәле абыйлар, апалар утыра залда. Шуңа күрә инде гел аларга да гел сикерү генә кызык түгелдер. Әлбәттә алары да бар, шаярулар да бар, теге гел җитдиләнеп китеп теге акыллы әйберләр генә сөйләмим инде. Аның өчен бөтенләй дим акыллы булырга кирәк. Син инде юморист, пародиялар ясаучы да беләбез әз-мәз генә. Пародиялар кемнәргә бу елны бу программада бар? Пародиялар, мин алай үземне пародия остасы димәсен, пародия остасы инде ул башкалар, пародистлар бар. Пародиягә түгел, мин артистлар белән бәйле кызык булган хәлләр турында сөйлим. Ул әйберләрне концертка килегез әле, концертта күрәсез. Башка пародистлар, башка юмористлар бар дисең, менә соңгы елларда конкуренция сизеләме ул менә артистлар арасында? Конкуренция бардыр инде, конкуренция булырга тиеш, чөнки шул конкуренция булу кешене эшләтә бит инде ул. Менә бу тегеләй әйткән, бусы булай әйткән, кара миңа да калмаска, миңа булай кирәк, миңа яңалык, миңа аны кабатламаска кирәк, миңа тегеләй әйтергә дип, инде бер эшләргә бер этәргеч бирә торган инде әйбер дип саныйм инде ул артистларның булуы да. Тамашач инде барыбер үзенең яраткан артисты буладыр дип уйлыйм инде, барыбер үзенең яраткан артистына бара инде, яратмаганына инде бармый инде ул. Башкортстанда буласың, Оренбург якларында, Татарстанның районнарында, кайсы якларда менә җылы, менә үзенчәлекле итеп кабул итәләр. Һәрбер районның, һәрбер якның үзенең үзенчәлеклеге бар. Ул теге әйтеп булмый, менә Казанда әйбәт тегендә начар, монда әйбәт теге җире начар дип. Төрле урыны бар, төрле җире бар. Менә Башкортстан ягы бик җылы кабул итә, әлбәттә, сүздә як Татарстан районнары теге мин әйтә алмыйм, менә бу район начар инде дип, алай дип әйтеп булмый. Безнең юлыбызда инде алда погонлы абыйлар басып тора бугай. Без инде әңгәмәне шәй артында әкрен генә сөйләшеп, әле тагын темаларны күтәрербез, алга таба күрешербез. Инде килеп җиттек, Аллага шөкер, дип әйтәсе килә. Рифат, инде сине Салават абый Фәтхетдинов укучысы буларак күбесе белә. Бу синең иҗатыңда, синең концертыңда нинди булса тәэсир ясадымы? Мин чыннан Салават абыйның шәкерте инде, аны инде күпләре белә инде. Тәэсир ясады инде, әлбәттә, Салават абыйның мәктәбен үттем, Салават абыйда эшләдем, аның белән да укыдым, анардан бик күп тәҗрибә тупладым, аның өйрәткән сүзләре белән, аның хәйр фатихасы белән йөрибез, эшлибез. Салават абый менә дөресен әйткәндә ничегрәк ярдәм итте? Ярдәм иттеме ул менә матди яктан, яисә инде психик яктан инде булышып җибәрдеме?
моральный ярдәм итә, ул һәрвакытта киңәшләреннән ташламый, һәрвакытта өйрәтә, менә булай эшләргә, менә булай эшләмәгез, менә булай итегез, тегеләй итегез, булай итегез дип һәрвакытта киңәшләрен биреп тора инде. Хәер, Фатиха сорагач мен ярдан хәерен бирәм, Фатихасын бирәм, хәерен атаңнан кайтып сора дигән ул миңа. Менә Салават абыйның бер ягы бар аның. Ул берәр артистны, берәр студентны мактаса, Салават абый мактый икән, ул юннигә түгел инде, ул шуннан белән бетәсең дигән сүз. Кемне ачулана, кемне сүгә, ул хәерлегә, ул шуннардан була. Ул мине 4 ел буе сөкте, да аннары үзенә эш калды ул. Шуның белән бергә шуннан эшләп киттек, шуннан аралаша башладык инде, шуннан якынрак эшли башладык. Мактаган кешесенә нишләптер үзе күз тидерәме соң ул шулайрак. Бер Салават абый мактый аны, ох, бу шундый, бу мондай, моның шундый киләчәге, тегеләй киләчәге булай дип, тегеләй әйтә, булай әйтә, ләкин ничектер башка төрле була ул. Менә кемгә әйтә, синнән булмый, синнән юк, или шундый кешендә Мотивация тудырадыр ул бәлки. Мотивация тудырады, уята теге, Салават абый шулай дип әйтте, менә мин сиңа күрсәтәм әле, менә шулай эшлим әле дип. Может, ниндидер ачу беләндер, может, ничектән да инде белмим ничек. Сине димәгәндә әрләгән дә син инде ачу белән шулай Аллага тапшырып концертлар белән юморист, җырчыга әйләндең. Би исеңдә әле күңелдә син менә кем? Күңелеңә кем дип уйлыйсың? Яисә җырчы, яисә популяр юмористмы? Белмим инде, миңа инде аларның икесе дә үзем өчен якын инде мин инде кайда булса да кычкырып җырлап җибәрәм инде ул юлдамы, ялдамы, мунчадамы, машинадамы дигән шикелле үземә кызыклы әйберләр булганны карарга да яратам, укырга да яратам, тыңларга да яратам. Миңа юмор да, җыры да, бию да барса якын инде. Мин теге ул хәтлек барсында теге профессиональ дәрәҗәдә биемим инде, профессиональ дәрәҗәдә бәлки җырламыймдыр да, профессиональ дәрәҗәдә бәлки шаярым да түгелдер. Ну, мин менә халыкка ничек якын, үземнең эчемдә булганнарны чыгып сәхнәдә сөйлим инде, халык белән уртаклашам, бүлешәм. Күбрәк безнең концерт аралашуга кырылган инде, тамашачы белән аралашам, мин теге ятлап килгән әйберләрне сөйләмим. Бер концерт бер төрле була, безнең бер концерт бер төрле була. Теге көн сайын бул, шабыл белән бармый инде, лай әйтәм, менә шул ни белән барай, шул бер куелган әзгенә ни бар, көндә төрле үзгәрә инде ул. Тамашачыдан да тора, миндән генә тормый инде ул. Инде менә бу арада синең инде гаиләң дә бар хәзер, улың да бар, гастрольләргә чыгып киткәндә аларны аласыңмы кайсы вакытта, яисә инде өйдә генә торалармы? Мин бит әле гаилә дип малай бала бит әле яшьтә 2 ай гына, 3 ай гына була бит әле. Аларны иртәсен инде бала интектереп, алар өйдә торалар, алар миңа дага кылып, теләп, теге борчылып, аягырып, инде шатланып өйдә торалар алар. Мин шатланып алар янына кайтам, алар шатланып мине көтеп торалар. Өйдә алар. Тормыш иптәшең инде диләре, улың ялгышмасам Ислам. Ислам кемгә ошаган әле билгелеме, күренәме? Көндә үзгәреп тора инде ул, баштан туганда миңа ошаганда кебек иде. Хәзер инде үсә әнисенә ошаган, әнисенең бәләкәй фотографияларын куеп карыйбыз бала чактагы. Копия инде, бөтен хәрәкәтләре дә, бөтен күзләре дә, йөзләре дә, характер белән миңа ошаган ахыры. Хәтта әнисе дә инде тик тора торган кеше түгел, ут инде ул, иртән тора, кичкә хәтлек менә энерджайзер шикелле инде. Инде гаиләле артистларга ул хас сыйфат, көнләшү хисе, яисә хатыныңнан, яисә синнән хатыныңа идә генә кала бит инде. Көнләшү хисе бармы менә ул яктан ничегрәк? Минемме? Хатынгамы? Яисә хатынның сиңа? Хатынның миңа бар инде, хатын көнләшә. Хәзер бит интернет заманасы инде. Барыбызда Инстаграмнар, WhatsApплар, контактлар, бик контролер итә. Контролер итә, карап тора, анда язалар инде. Анда инде миңа теге мәхәббәт аңлатып язмыйлар инде, алай теге менә Рифат син кирәк, син яшәп андый шәйләр юк инде. Теге хәлләр сорашалар инде, кайсы якка киләсең фәлән итәсең. Мин инде кич концерттан кайткач шунда контактта утырам, язышам инде. Диләрә инде шунарга генә көнләшә инде, кемнәр белән язышасың, нигә язышасың дип. Әрләшкәнең зор менә шул темага. Туктагарыгыз бармы деген? Әрләшкән генә түгел. Хәзерге мизгелдә, хәзерге безнең эстрада халәтендә күп кенә кешеләр әйтәләр, моң җитми диләр, ахаң җитми, мәгънә җитми диләр. Син ничегрәк карыйсың? Менә мәсәлән, синең концертларда шул сикереп, җырлап биеп йөрим дисең, әмма әкрен генә җитдилек тә керә башлады. Син дә моңа колак саласыңмы әле? Колак салам дип колак саларга кирәктер инде ул. Моң җитми, моңлылар да бар инде, нишләп җитмәсен? Моңлы җырчыларыбыз да бар, моңсыз җырчылар
жырчыларыбыз да бар, дәртле жырчыларыбыз да бар. Һәрберсе дәртсезләре дә бар, барысы да бар, дәртсезләре дә бар. Барысы да бар. Һәрбер артистның үзенең тамашачысы була инде аны. Менә син моң ярата торган кешегә моң яраткан кеше килә инде, моң яратмаганга моң яратмаганы килә инде. Аны берсен дә куып китереп булмый бит. Син мине ярат дип әйтеп булмый тамашачыга. Рифат, инде синең әлегедә баягы авырлыкка хәзер ничә килограмм син авырлыгың? Ул веска постоянно бәйләнәләр инде. Үзем сөйләгәнем мин аны да лифт йөртмәде дип хәзер гел бөтен җирдә сорап вес. Вес минем шул Оренбург регионы вес инде 56. 59 идең, әзрәк әзәйгән әле. Түгелем, 59 түгелем. Кая анда вес бар иде, тикшереп карарга кирәк. Вес тикшеребез ала без шул артмага минем. Ничә ел инде шул ашасам да, ашамасам да шул ризыгы рәми түгел. Тазарудан куркасыңмы, тазарасың киләме? Тазару бу сәламәтлекме или мондый тазарумы? Тазару эрелеп китә. Ансы кирәкми инде, ансы миңа кирәкми, ансы миңа хәвитен 28 яшькә хәтта шулай яшәгән, калган тагын бер 80 елны шулай яшәсәк, ничә вагына булыр дип уйлыйм. Гаилә белән, Диләрә белән, балаң белән кая ял итәргә яратасың? Вакыт табыламы ял итәргә, кайбыса чыгып кирергә? Була, яллар булгалы, ял иткәндә җәй көннәрендә паркларда йөридер инде, коляскалар белән яки берәр шундый тыныч җирләрдә барып, күл буйларында, урманнарда, шулай кызыклар карап, үзебезчә йөрибез инде, сапитләрдә, шундый, әллә нинди ниләргә түгел. Менә ш ресторанга кай вакытта килеп утырабыз инде, бик сирәк кенә булса да, шунда килеп чәй эчеп китәбез. Бала белән булгач бик күп җирләргә барып йөреп тә булмый бит. Ул ара, туя, аның я йокыга китә, ул син планлаштырып чыгып китәсең, шунда йөринтә. Ул йоклый аны. Уятсаң, каприз башлана. Шуңа күрә. Болай җылы якларда, кайсы якларда булганың бар? Киләсе елларда барасың киләме? Точно, без бит әле шушы яшькә җитеп яңа беренче тапкыр инде нигә бардык быел? Грециягә, шул Крит утравына барып кайттык. Баланы чөчедә калдырдык да, 10 көнгә анда бардык җәй көне июль аенда ял итеп кайттык шунда. Рәхәтләнеп, кызык булды. Рәхәт икән ял иткән югы анда җиргә барып. Күп кенә яшь артистлар инде ымтыла татар җыры фестиваленә эләгергә, халык сайлаган җырлары белән бергә Алтын Барс премиясын отырга алырга дип әйтәсем килә. Менә синең татар җыры турында ниндирәк фикерең, ләгәсең киләме шул фестивальгә? Татар җыры ничәнче тапкыр? 17 тапкыр бара. Бик матур фестиваль инде ул, бик әйбәт күренешле эшлиләр. Шимы дидеңме син, нәрсә дидең әле? Ләгәсең киләме? Ләгәсең киләме? Ләгәсе килә дип әйтергә тиешме инде мин монда. Чакырсалар барабыз инде, чакырмасалар бармабыз. Менә син үзеңнең программаны уйлаганда, юморны сайлаганда нинди теманы алырга яратмыйсың, нинди темаларны сайламас идең? Безнең инде менә 4нче сезон китте, 4нче ел эшлибез. Мин үзем беләм, мин бер тапкырда теге билдән түбән аның шәйберне сөйләгән булмады һәм шушы әйбер кермәсен идем теге. Урысчасы пошлость диләр бит инде, шушы уятсыз әйберләрсез генә шаяру булай да сөйләп була бит инде, тормышта бик күп бит инде, тормыш үзе мәзәк бит инде ул кырылган. Шуны күрә белеп, шуны алып, мин шуларны кызык итеп сәхнәдән генә сөйлим инде. Нинди темаларны яратасың менә күбрәк күтәрергә? Нинди тема дип, көндәлек тема. Менә хәзер менә да без хәзер синең белән яшәп утырабыз, аралашып. Бәлки менә моннан бер кызык килеп, мин аны кызык итеп шулай концертта да сөйләргә мөмкинчелек бар бу минем өчен. Менә бүген самолетларда ачтык бит инде, нәрсәләр булды, нинди генә кызыклар күрмәдек. Шушыннардан кызык таба белеп, матур итеп күрә белеп, аның нюансларын күреп, матур итеп сөйләсәң, бер нинди уятсыз әйбер юк бит монда. Шушыларны матур сөйләп тә аны кызык итеп көлдереп була бит инде. Юмористлар инде арта күбәя бара, алар бар. Алар арасында синең уйга башка андый фикер килгәне юкмы? Юмор фестивале оештырырга, җыр фестивальләре шактый баралар. Юмор фестивале әле аның хәтле таралмаган. Юмор фестивале оештырырга телисең, кем белән дисең син? Юмористлар белән бергә инде. Шулай инде, һәрберсе минем андый теге ул хәтле менә юмористларны җыеп бергә концерт куясы дигән андый уй менә син әйткәч кенә әле хәзер килде. Андай бер булма. Но аның эшләп караучылар бик күп булды бит инде. Элегрәк инде аны 5 татар дип Алмаз абый Хәмзиннар инде Алмаз абыйлар, Рәшит абыйлар шумкайлар, Равил абый Шәрифләр алар бергәләшеп тәйрделәр. Тоже узакка бармады. Әйтәләр бит теге. Аннан соң инде Раил абый Садриев бик күп теге татарның ние дип эшләргә кирәк дип татар каймагын бергә бөтен ниләрне юморны бергә җыеп бөтен юмористларны җыеп эшләргә
ул да гомере кыска булды, озак бармады. Бүтән теләүче кешеләр дә бик күп булгандыр. Ул бездә татарда улай бер була алмый шикелле дип уйлыйм мин. Менә Раил абый Садриев турында әйтеп үстең. Ялгышмасам, син үзеңнең иҗатыңда алар белән бергәләп беренче тәҗрибәң шуннан башланып киткән дип әйтергә була. Ниндирәк роль башкардың, ниндирәк вазифалар үтәйдең ул командада, труппада? Әйе, беренче иҗатка адымнар мин Илсия Бәдретдинов группасында төркемендә башладым. 1-2-3 еллар бергә эшләдек Илсия белән, Илсия Бәдретдинов белән. Шулардан гастрольгә кайтып барганда, беренче ел эшләгәндә, балык бистәсенә кайтып барганда, без күрештек Казанга кергәндәрәк инде. Раил абый Садриевлар, алар тоже ниндидер бер спектакль белән кайтып баралар, шунда күрештек, очраштык та, аларның Исерек Айниса Хәерче Байса дигән спектакльләре барадыр. Шунда Ренат абый Рахмәтуллин гастрольгә киткән, ул анда милиция ролен уйнап һәм мине чакырдылар инде. Әйдә, Рифат, бер ике атна безнең белән барып кайт әле. Менә сиңа дисксын, менә өйрән, иртән шушы рольне уйнарга кирәк дип. Мин беренче курс студенты аптырап кайтып төне буе шушны карадым, өйрәндем дә. Аннан соң инде гастрольгә чыгып киттек. Ике атна Татарстан буйлап инде шул Минзәлә, Әлмәт, Чаллы, Казан якларында концертлар белән гастрольләр белән йөрдек. Әлбәттә, Раил абыйлар белән дә эшләдек, Илсияләр белән дә эшләдек. Аларның һәрберсе дә зур тәҗрибә бирделәр, алар өйрәттеләр, алар аңлаттылар. Мин хәзергә хәтта рәхмәтлемен Раил абыйга да, Илсия Бәдретдиновга да, аның ире Илфак Шигапов, Илфак абыйга бик зур рәхмәт, шунда Салават абыйга, барсына да бик зур рәхмәт. Шәмсия абыйларга, алар минем тормыштагы укытучылар, өйрәтүчеләр, алар минем хәтта ничек сөйләшергә, ничек тотарга, сәхнәдә ничек булырга, теге әллә кем булмаска, гади булырга, менә ничек бар, шундый булырга икән өйрәтеп аңлаткан кешеләр, мин аларга һәрвакытта рәхмәтлемен. Рифат, инде үзең менә бүгенге көндә артист булмасаң, башка эш кешесе булсаң, нинди һөнәр кешесе булыр идең син? Синеңчә? Белмим инде, мин мәктәпне бетергәндә минем 2 ел дип шундый фикер бар. Артистлыкка китергән микән, яки исламский университетка кергән микән дигән шундый уй бар. Чөнки бабай мулла, оныгы булам инде. Безнең бабай мулла, 40 ел авылыбызда дин тоткан кеше, ул теге сугыш чорларында инде шул вакытларда тоткан кеше. Шуңа күрә минем шундый мулла булырмындыр дип торам инде. Мулла. Алла версә. Бу инде әлбәттә теләк, ният кенә инде. Әле бусы барганда бусын эшләргә кирәк. Монда бит инде 2 якында алып бара кирәк инде әлбәттә. Ну, теге мулла булып та артист булып та йөреп булмый. Ну, син булай намаз укыйсың, укый беләсең. Җомгаларны калдырмаска тырышам инде. Инде бүгенге тапшыруыбыз, бүгенге аралашуыбыз әкрен генә ахырына якынлашты. Бетте дә менә инде. Мин әле күпме сөйләшеп утырабыз дип уйлаган. Шады ахырсы. Ошады, барсы да шады. Бик зур рәхмәт сезнең белән әңгәмә кырганыгызга, чакырганыгызга, булганыгызга. Бүгенге көн онытылмаслык бер мизгел булып, хатирә булып истә сакланыр дип уйлыйм мин. Рифат, үзеңә бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Һәм инде әлеге мизгелләрдә без сезнең белән саубуллашабыз. Пока-пока. Пока. Булат Браво белән Раил Габдуллинның көрәше дәвам итә. Алар тагын кайларда кемнәрне кызык итеп йөргәннәр. Әкеп пранк шоуның киләсе чыгарылышын карагач белербез. Һәм әлбәттә, егетләр өчен безнең ВКонтакте официаль төркемендә тавышлар юлларга онытмагыз. Пранкларны карыйк, игътибар экраннарга. Хәерле кич! Сәлам, дуслар! Без бүген Диана Таҗетдинова белән ГУМ сәүдә үзәгендә, дуслар, һәм пранк төшерәчәкбез. Пранкны нинди икәнлеген сез инде аңлагансыздыр. Без кешеләргә килеп, нинди дә булса магазинның кайда урнашканын сорашакбыз. Шул вакытта без берәр позада катып калачакбыз. Һәм кешеләрнең реакцияларын тикшереп карыйбыз. Әйдә, киттекме? Киттек. That girl is a real crowd, please. Small world, all her friends know of me. Young bull living like an old geese. Quick release the cash, watch it fall slowly. Frat girl still trying to get in. Haters mad for whatever reason. Smoke in the air, binge drink. They lose it when the DJ drops the knee. So gone, I'm not blinking.
see him spread eagle. Took a bitch to the club and let a party on the table, screaming everybody's famous. Like clockwork, I blow it all, then get some more. Get you somebody that can do both. Black Beatles got the babes belly rolling. She thinks she love me, I think she trolling. That girl is a real crowd, please. Small world, all her friends know of me. Young bull living like an old geese. Quick release the cash, watch it fall slowly. Frat girl still trying to get even. Haters mad for whatever reason. Smoke in the air, binge drink. They lose it when the DJ drops the knee. Came in with two girls look like scribbles in their real clothes. Достар, шушының белән безнең бүгенге пранкыбыз тәмам. Минемчә бу пранк бик әйбәт булды, бик кызык булды, кешеләр көлделәр. Синең өчен нәрсә булды бу пранкта? Иң авыры нәрсә булды? Минем өчен дә иң авыры булды көлмәскә тырышу. Менә шунысы иң авыр иде. Былай тулысынча сиңа пранк. Тулысынча миңа бик ошады, бик шәп булды. Менә болай булды. Шуның белән без дуслар сезнең белән саубулашабыз. Һәм инде сүзне Булат Бравыга бирәбез. Дуслар, бүгін шоу-біз тапшыруының бір рубрикасында, шоу-біз тапшыруының икенче рубрикасының алып барышысы Дамир Зиннатуллин. Сәлам дуслар, сәлам Булат. Без бүген Бауман урамында кызларга бәя бирәчәкбез. Һәм инде Казан урамында матур кызлар күбрәк микән, яисә инде ямьсез кызлар күбрәк микән? Моны алдагы минутларда беләчәкбез. Әйдә, Дамир, иң беренче иттереп без операторны бәялик әле. Безнең ничә бал куясың операторга? Дөресен генә әйткәндә, гел эшләргә туры килә, шуңа күрә 10 бал куймыйча булмый. Миндә максималь бәя дип әйтәсем килә. 10 бал сиңа, дустым. Ә кызларга нинди бәя бирербез? Хәзер күрербез. Киттек. Walking down the street, pretty woman, kinda like to me, pretty woman. I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. Pretty woman, won't you pardon me, pretty woman? I couldn't help but see, pretty woman, that you look lovely as can be. Are you lonely just like me? Pretty woman, stop a while. Pretty woman, talk a while. Pretty woman, give your smile to me. Pretty woman, yeah, yeah, yeah. Pretty woman, look my way. Ни кызганыч, безнең тапшыруга бүленеп биргән вакыт ахырына якынлашты. Татар эстрадасының янып торган яңалыкларын түкми-шәшми сезгә җиткерүче мин Илвина идем. Әгәр дә шоу безнең ахырын гына карап өлгергәнсез икән, кайгырмагыз. Тапшыруларны тулысынча безнең сайтта карый аласыз. Ә бүгенгә мин сезнең белән саубулашам. Пока-пока. Siz to'yga hazırlanasizmi? Make-up Atelier Vizaj һәм стиль студиясе тәкъдим итә. 3 ай буена безнең профессиональ визажист стилистлар сезне иң мөһим тантанага әзерләргә ярдәм итәчәк. Макияж, прическа, маникюр, педикюр, шугаринг, солярий һәм башкалар. Сез иң матур кәләш булачаксыз. Бүген сезнең өчен онытылмаслык булсын. Телефоны 226 02 70.